Төп темасы, чөнки безгә яшьләргә һәр вакытта да әйтәләр. Сез безнең киләчәк, балачактан әйттеләр. Сез безнең киләчәк. Кая барабыз без, кайчан җитә ул киләчәк, кайчан безнең вакыт җитәчәк, аны беркем дә әйтми. Ул сорауга җавапны без үзебез эзләргә тиеш. Ярыймы киләсе слайд. Безнең бу 2 ел эчендә бик күп күчәм ул сезнең. İşte. Безнең бу 2 ел эчендә оештырган чаралар бик күп булды. Мин тәфсилләп һәрберсе турында сөйләп тормыйм. Алар арасында күп еллар оештырган чаралар да бар. Мин татарча сөйләшәм. Аңа инде 13 ел, татар дозорга 7 ел, Печән базарына быел 6 ел була. Европа татар яшьләре форумын оештырды һәм бу электән оештырылып килгән чаралар турында шуны гына әйтәсем килә. Менә барыгыз да бер урында җыелган вакытта әйдәгез бу чараларны сезнең дә төбәктә оештырыйк. Без аның буенча инде бер китап язып бетердек. Сценарийлар да бар. Логотиплардан алып, бүтән мәгънәсе, бүтән хәрефенә кадәр бүтәнесе язылган. Аны оештыручы кешеләр бар. Килегез, өйрәтеп җибәрәбез, кирәк булса сезгә барып бергә оештырабыз. Bu çaralarga, koşullarga gına kire.